Яңалыклар вакыты үз эшен башлап җибәрде. Студияда Лина Хасаншина, исәнмесез? Татнефтьнең иҗтимагый совет утырышында Лениногорск каласы төзекләндерү мәсьәләсе каралды. Ознакайда Рус географик җәмгыяте бүлекчәсенең географик һәм экологик белем комиссиясе. Игелек кылды, суга сал халык белмәсә, балык белер. Үз кулы белән авылдашларына һәйкәл салган Георгий Иванович тарихы. Татнефть компаниясы үзенең социаль сәясәте белән нефть төбәгеннән читтә дә дан тота. Предприятиенең Татарстанлылар тормышына керткән өлеше бәяләп бетергесез. Лениногорск шәһәрендә ачык диалог режимында Татнефтьнең иҗтимагый совет утырышы узды. Иҗтимагый совет утырышында Татнефть компаниясы генераль директоры орынбасары Рөстәм Мөхәммәдиев социаль проблемаларны уңышлы хәл итүнең нигезе торак пунктлар җитәкчелеге белән уртак эш дип билгеләп үтте. Булган проблемаларны без беләбез, мөмкин булган кадәр хәл итәргә тырышабыз, озак вакытлар бергә эшлибез, бердәм эш алып барабыз. Татнефть алга таба да көньяк-көнчыгыш шәһәрләренә инвестициялар кертү буенча эшләячәк. Мин Татарстанның көньяк-көнчыгышында күп йөрим һәм кешеләр белән аралашам. Татнефть тарафыннан күп эшләр башкарылуын күрәм. Шәһәрләрдә сәламәтлек саклау һәм мәгариф өлкәсендәге проблемаларны күзәтәм. Бу проблемаларны хәл итәргә кирәк һәм бары тик сезнең белән бергә без иҗтимагый сәясәтебезне төзи алабыз. Лениногорск муниципаль район үсешенең иң мөһим юнәлешләренең берсе медицина. Татнефть ярдәме белән квалификацияле медицина кадрлары җитмәү проблемасы хәл ителә. Шашин урамындагы күп фатирлы торак йортның беренче катында урнашкан бинаны үзгәртеп планлаштыру эшләре башкарылган, 20 фатир тапшырылган. Безнең хастаханәдә эшләргә чакырасым килә. Безгә бик күп белгечлекләр кирәк. Хәзер күп регионнардан килгән күп кенә табиблар белән сөйләшүләр алып барыла. Пандемия чорында Лениногорск дәвалау оешмалары Татарстанның башка шәһәрләре кебек үк барлык кирәкле әйберләр белән җиһазландырылган. Бу шәхси саклану чаралары, ашыгыч ярдәм карталары һәм кирәкле җиһазлар. Лениногорск үзәк район хастаханәсе районнан читтә дә билгеле. Лениногорскида 2018 елда Татнефть компаниясе ярдәме белән район үзәк хастаханәсенең эндоскопия бүлеге ачылды һәм экспертлар сыйныфының медицина җиһазлары белән җиһазландырылды. Нефтьчеләрнең игътибар үзәгендә булган мөһим өлкә мәгариф, Татнефть балалар бакчалары һәм балаларга өстәмә белем бирү үсешенә зур өлеш кертә. Бүгенге көндә төп проблемаларның берсе балалар сәнгать мәктәбендә урыннар җитмәү. Хәзерге вакытта 700 дән артык бала белем ала. Һәм анда укырга теләүчеләр елдан-ел арта бара. Быел гына да мәктәпкә укырга керү өчен 400 дән артык гариза бирелгән. Әмма яңа уку елында ул 50 дән артык укучыны кабул итә ала. Азат Егафаров Лениногорск нефть-газ чыгару идарәсе бушаган биналарның берсен биреп, сәнгать мәктәбенең яңа бинасы мәсьәләсен хәл итәргә тәкъдим итте. Тәкъдимне бер тавыштан хупладылар. Шулай иҗтимагый совет утырышында шәһәрнең 2 мәктәбендә санузелларны ремонтлау турында карар кабул ителде. Татнефть ярдәме белән 11-нче гимназия базасында полилингваль комплекс төзү планлаштырыла. Бу балаларны 3 телдә, рус, татар һәм инглиз телләрендә укытырга мөмкинлек бирәчәк. Азат Егафаров бу проектның перспективалы булуын билгеләп үтте һәм аңа ярдәм итү кирәклеген ассызыклады. Шулай ук Шыгыр авылында Татнефтьнең тагын бер биоклассы ачылачак. Ул республиканың көньяк-көнчыгышында 8-нче булачак. Совет барышында яңгыраган бу һәм башка күп кенә мәсьәләләр эшкә алынды. Аларның кайберләре буенча карар кабул ителгән инде. Ознакай шәһәренең 9-нчы мәктәбе базасында Татарстан Республикасында Рус географик җәмгыяте региональ бүлекчәсенең географик һәм экологик белем комиссиясының киңәйтелгән күчмә утырышы узды. Киңәшмәдә Казан Федераль университетының идарә, икътисад һәм финанслар институтының географик һәм экологик белем теориясе һәм методикасы кафедрасы доцентлары, республика мәктәпләре директорлары, география укытучылары катнашты. Тулырак махсус хәбәрчебез Илмира Шәрифуллина материалында. Кунакларны Ознакай шәһәре башкарма комитеты җитәкчесе Эльвир Габдрахманов һәм Ознакай районы башкарма комитеты җитәкчесенең социаль мәсьәләләр буенча орынбасары Дамир Гыйләҗев сәламләде. Фәннәр докторы, профессор, Казан Федераль университетының идарә, икътисад һәм финанслар институтының географик һәм экологик белем теориясе һәм методикасы кафедрасы мөдире Илгизәр Гайсин җитәкчелегендәге комиссия әгъзалары экологиягә, Ознакай районы авылларына багышлап китап күргәзмәләре белән таныштылар. Киңәшмә барышында КФУда экологик географик белем бирү үсеше тенденциялары, география буенча сәләтле балалар белән эшне оештыру, Ознакай мәктәпләрендә география һәм экология буенча эш алып бару турында чыгышлар тыңланды.
фикер алышу оештырылды. Здесь особое внимание было уделено. Бүгінгі отырышта экология, географияға қағылышлы мәселелер қаралды. 17 районнан география білімі оқытушылары, методик бірләшмә жетекшілері, Казан Федераль университеті, Яшаллы педагогик университеті оқытушылары, галимнәр келді. Мұндай күшмә кеңәшмә әле беренче тапкыр уза. Нәтиҗәле эшләүче оқытучылар дипломнар һәм истәлекле бүләкләр белән бүләкләнде. Комиссия утырышының икенче өлеше Чатыртауда узды. Азнакай шәһәре 9-нчы мәктәбенең география укытучысы Анатолий Байков Азнакай муниципаль районының табигый объектлары үзәгендә туган якны өйрәнү походларын оештыру һәм уздыру буенча методик җитәкчелек темасына мастер-класс күрсәтте. Чатыртауның тарихы турында кызыклы мәгълүматлар җиткерде. Казан Федераль университеты һәм Рус географик җәмгыяте арасындагы хезмәттәшлек нәтиҗәсендә зур хыялыбыз тормышка ашты. Без бүген Чатыртауда. Килүебезнең максаты бу җирлекне үз күзләребез белән күрү, танышу, алган тәэсирләребезне студентларга җиткерү. Мондый географик, экологик чаралар һәрдаим уздырылып тора. Бүгенге чарага Татарстан буенча 50гә якын кеше катнашты. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбаров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. 15 июльдан октябрь ахырына кадәр яңа бер тапкыр бирелә торган түләү өчен гаризалар кабул ителә. Түләүләр 6 яшьтән 18 яшькә кадәр балаларга, шулай ук төп гомуми белем бирү программалары буенча белем алучы 18 яшьтән 23 яшькә кадәрге физик мөмкинлекләре чикләнгән затларга бирелә. Балага агымдагы елның 1 сентябрына кадәр 6 яшь тулырга тиеш. Түләү Россия территориясында яшәүче Россия Федерациясе гражданнарына гаилә керемнәрен исәпкә алмыйча билгеләнә. Гаризаны дәүләт хезмәтләре порталында яки пенсия фондының клиентлар хезмәтендә бирергә мөмкин. Түләүләр август аеннан гариза бирүченең күрсәтелгән счетына акчасыз күчерү юлы белән башланачак. Бу Россия Федерациясе территориясында эш итүче теләсә кайсы түләү системасының банк хисабы яки банк картасы булырга мөмкин. Барлыгы 10 мең сум күләмендә бер тапкыр бирелә торган түләүгә Татарстанның 468 мең баласы дәгъва итә. Түләүләрнең гомуми суммасы 4,68 миллиард сумнан артык тәшкил итәчәк. Бүгенге көндә кеше өчен иң мөһиме ул сәламәтлек. Спорт белән шөгыльләнү сәламәт булуның төп нигезе. Таграс Транссервис хезмәткәрләренең 13-нче спартакиадасы нәкъ менә шундый лозунг белән узды. Гаилә һәм спорт бәйрәмендә безнең корреспондентыбыз Алсу Амирова да булды. Таграс Транссервис оешмасы хезмәткәрләре узган ел көннәрендә Татарстан нефтенең 60 еллыгы исемендәге паркка ел саен үткәрелә торган спорт бәйрәме спартакиадага җыелды. Тем самым не только Без бүген компаниябезнең төп спорт вакыйгасын уздырабыз. Шул рәвешле компаниядә спортны популярлаштырып кына калмыйбыз, ә мондый зур вакыйгага масса күләмлек бирәбез. Һәм спартакиадага спортчыларны гына түгел, аларның гаилә әгъзалары булган хезмәткәрләрне дә җәлеп итәбез. Спартакиада зур гаилә бәйрәменә әверелде. Балалар анимацияләр, төрле мастер-класслар, спорт бәйгеләре, бик зур күңел ачу программасы оештырылган иде. Спартакиада ул спортның берничә төре буенча масса күләм ярышлар дигән сүз. Таграс Транссервис оешмасы буенча бу көнне 10 команда ярышты. Программа бик бай булды. Пляж волейболы, җиңел атлетика буенча ярышлар, воркаут, стритбол, зур теннис һәм канат тарту. Ярышларның барлык этаплары да киеренке көрәш рухында узды. Егетләр монда иң көчләрләге, әкренләп шөгыльләнәбез инде. Афәрин барысына да. Командаларга җанатарлары, коллегалар, гаилә әгъзалары һәм дуслары көч биреп тордылар. Һәр катнашучы да җиңү теләге көчле иде. Һәм мөмкин булган кадәр үз мөмкинлекләрен һәрберсе күрсәтергә тырышты. просто нравится заниматься Миңа спортом. спорт белән шөгыльләнү ошый, бу миңа рәхәтлек бирә. Мондый бәйрәмне оештырган җитәкчеләргә рәхмәт. Шундый чараларда катнашу мөмкинлеге булуы яхшы. Барлык катнашучыларга да уңышлар, җиңүләр телим. Барысы да әйбәт булачак. Все будет круто. Спартакиада зур гаилә бәйрәме рәвешендә үтте. Балалар анимациялар, төрле мастер-класслар, спорт бәйгеләре, бик зур күңел ачу программасы оештырылган иде. Һәркем күңеленә хуш килгән шөгыль таба алды. Транссервис директоры Владимир Чернышев әйтүенчә, яхшы кәеф, гаиләдәге уңай атмосфера эш процессына уңай тәэсир итә. Большую часть времени люди проводят на работе. Кешеләр күп вакытларын эштә үткәрә, шулай да вакытында юл итә белергә дә кирәк. Кешеләр бергә юл итсен, аралашсын, сөйләшсен, ярышсын өчен бүген бөтен мөмкинлекләр тудырырга тырыштык. Бу безнең төп бурыч иде. Гомумән без кешеләргә бәйрәм оештырырга теләдек. Спартакиада нәтиҗәләре буенча Елхов Транссервис автотранспорт цехы җиңүче булды.
Икенче урын Әлмәттән УТТ-3 алды, өченче мактаулы урын Бөгелмә УТТ-сына бирелде. Алсу Амирова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәт районында Долазая елгасыннан Land Rover Freelander автомобилен табып алалар. Анда 2 яшь иратның гәүдәсе табыла. Башлангыч мәгълүматлар буенча 1986 елда туган автомобиль йөртүче Карабаш су саклагычы ягыннан торак пункт шикләреннән читтә Әлмәт су саклагычы ягына хәрәкәт итеп, юл хәрәкәте кагыйдәләрен бузып, транспорт чаралары белән идарә итү хукукы булмаган килеш автомобиль белән идарә иткән булып чыга. Юл хәрәкәте иминлеген тәэмин итми торган тизлекне сайлап, елгага төшә. Юл транспорт хәрәкәте нәтиҗәсендә 1986 елда туган машина йөртүче һәм 1987 елда туган пассажир хәрәкәт урынында һәлак була. 21 һәм 22 июльдә Россия Эчке эшләр министрлыгының Әлмәт районы буенча ЮХИДИ бүлеге хезмәткәрләре балаларны автобусларда йөртү кагыйдәләрен тормышка ашыруны тикшерү буенча рейдлар үткәрде. Балалар төркемнәрен оештырган вакытта мәҗбүри таләп булып хәбәрнамәне ЮХИДИ бүлекчәсенә вакытында бирү тора. Ул чыгу вакытына 2 көннән дә ким булмаган вакыт эчендә бирелә. Барлык автобусларда иминлек каешлары белән җиһазландырылырга тиеш. Транспорт чарасы балаларны ташу билгесе белән билгеләнергә, тахограф, ГЛОНАСС 112 спутник навигациясе аппаратурасы белән җиһазландырылырга тиеш. Хәрәкәт вакытында тизлек 6 км/сәгатьтән артмаска тиеш. Рейд нәтиҗәсендә юл хәрәкәте кагыйдәләрен бузу очраклары ачыкланмады. Атна эчендә Әлмәт муниципаль районы территориясында 11 янгын теркәлгән. Шулай итеп, 14 июльдә Түбән Мактамада җылыткыч һәм 1 квадрат метр мәйданда мунчаның түбәсе яна. Шул ук көнне Урсалабаш авылында ут белән торак йортның түбәсе, мунчасы, гараж һәм беседка юк ителә. 17 июльдә Бигәш урамы буенча 158 йортта өлешчә мунча яна. Мәмәт авылында агач сарай яна. 20 июльдә Иске Михайловка авылында да сарай яна. 21 июльдә Төзүчеләр проспекты 55 адресы буенча янгын нәтиҗәсендә керү ишеге көнкүреш техникасы яна. 5-нче катта подъезд бүлмәсе стеналары корым белән каплана. Янгын сүндерү бүлекчәләре килгәнче 5 кеше эвакуацияләнә, 3 кеше коткару җайланмалары кулланып эвакуацияләнә. Янгынга китергән сәбәпләр мичне кулланган вакытта янгын куркынычсызлык кагыйдәләрен һәм электр җиһазны кулланган вакытта техник чараларын дөрес үтәмәү, ут белән саксыз эш итү ди белгечләр. Коткаручылар гражданнарны сак булырга чакыра. Янгын чыкканда кичекмәстән 01-101 коткару хезмәте телефоннарына шалтыратыгыз, адресыгыз һәм фамилиягызны төгәл хәбәр итегез. Георгий Иванович безнең шыр герое. Кеше Батрас авылы җир йөзеннән юкка чыккан 70-нче елларда ук нәселләрнең тамырларын югалтуына, сугышта һәлак булган авылдашларның онытылачагына борчыла һәм 1988 елда ул һәлак булган сугышчылар истәлегенә һәм һәлак булган авыл истәлегенә дип исемләгән обелиск төзергә карар кыла. Тулырак киләсе материалда. Стоят березы у речушки, грустят о тех, кто их садил, что нет теперь той деревушки и тех людей, кто рядом жил. Обелиск төзү теләге кинәт кенә тумый. Берничә ел ул аның өстендә уйлый. 1988 елда аны аерым блокларга бүлеп, һәр өлешен үз мөмкинлекләренә карап төзиячәк дигән карарга килә. Хатыны аны хуплый. Авылдашлар һәм һәлак булучылар исемлекләре белән кыенлыклар туа. Я сразу понимал, что Исемлекләрне тапмаячагымны мин шунда ук аңладым. Шуңа да карамастан, мин Тугеевкада авыл советына мөрәҗәгать иттем. Аңлый алсам, кулъязма вариантта булган исемлектән миңа язып алырга куштылар. Кызганычка каршы бу исемлек аңа ярдәм итми. Ул чакта ул исемлекләрне туганнары белән торгыза башлаган. Георгий Ивановичның төп ярдәмчесе әнисе һәм хат ташучы апа булган. вот так прошли всю деревню. Менә шулай бөтен авылны үттек. Кыш моны әкрен рәвештә эшләргә мөмкинлек бирде. Аннары бераздан без тагын бер тапкыр уздык, контрольны итеп. Исемлек нәкъ шулай барлыкка килә. Башта 53 кеше булган. Обелиск ачылганда булган туганнар өстәмә рәвештә 4 кешене кертүләрен сорый. Аларның гаиләләре 1939 елгы янгыннан соң кеше Батраста йорт салып өлгермәгәннәр. Авылда янгынга кадәр 300-гә якын йорт булса, 41 елда 80 йорт кына торгызыла. Когда я искал место установки, Урнаштыру урынын эзләгәндә каенлыкка тукталды. Бурьяннар арасында буш урында булмасын өчен миңа территориядә билгеләр булу зарур иде.
Ачылу тантанасыннан соң обелискны исәпкә алмыйлар. Мәсьәлә 29 елдан соң хәл ителә. Күзәтчелек һәм хезмәт күрсәтү Гулькино авыл җирлеге җитәкчелегенә йөкләнә. Ты, приближаясь к обелиску, вспомни Великую войну и поклонись святому списку за жизнь свою и за страну. Алсу Нуриева, Рамил Базартинов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Спортка багышланган халык ара даталар исемлеге 2017 елда тагын бер бәйрәм белән тулыланды. 2018 елдан башлап ел сайын 22 июльдә халык ара бокс көне билгеләп үтелә. Бокс спортның контакт түре. Анда спортчылар йодрык белән махсус перчаткаларда бер-берсенә сугалар. Көрәш 12 раундка кадәр дәвам итә. Рефери рингта барган хәлләрне контрольдә тота. Көндәш аяктан егылгач 10 секунд эчендә күтәрелә алмаса яки дәвам итәргә мөмкинлек бирми торган җәрәхәт алган булса, җиңү бирелә. Әгәр билгеләнгән соннан соң ярышлар туктатылмаса, җиңүче судьяларның бәяләре белән билгеләнә. Әгәр билгеләнгән соннан соң ярышлар туктатылмаса, җиңүче судьяларның бәяләре белән билгеләнә. Тарихчылар боксны безнең эрага кадәр 3нче меңьеллыкта да булган дип саный. Андый сугышлар Шумер, Мисыр һәм Миной рельефларында сурәтләнгән. Өстәвенә безнең эрага кадәр 2нче меңьеллыкның борынгы Мисыр рельефында боксчылар гына түгел, тамашачылар да сурәтләнгән. Йодрык сугышлары шулай ук борынгы Һинд текстларында, Веды, Рамаяннар һәм башка текстларда тасвирлана. Заманча бокс Англиядә 18нче гасыр башында барлыкка килә, ә Олимпия хәрәкәте яңадан торгызылгач, бокс Олимпия спорт төрләре исемлегенә 1920 елда кертелә. Өстәвенә кайбер илләрдә боксның үз төрләре бар. Франциядә француз боксы, Мьянмада Литхвей, Таиландта Муай-тай. Бүген бөтен дөньяда популяр бокс спорт төре буларак үзенә җанатарларны күбрәк җәлеп итә. Россиядә боксны оллау традициясе 22 июльдә илдә билгеләнеп үтелә торган бөтен Россия бокс көнен бәйрәм итүдә чагыла. Бу көнне Россиянең күп кенә шәһәрләрендә, шул исәптән Әлмәттә дә Россия бокс федерациясе катнашында бокс буенча чемпионатлар үткәрелә. Шулай ук боксчыларның күрсәтмә күнегеләре, бокс буенча ярышлар оештырыла. Мондый чаралар меңләгән тамашачы җыя. Бөтен дөнья бокс көне хезмәттәшебез, спорт журналисты һәм спорт тайм тапшыру алып баручысы Дамир Корбановның да туган көне. Дамир спорт тапшыру алып баручысы гына түгел, ә үзе дә сәламәт яшәү рәвеше алып баручы спорт яклы егет. Без аны чын күңелдән котлыйбыз. 21 июльдә җыеннар башланганнан соң беренче тапкыр Спутник командасы күрше реактор белән иптәшләрчә уен үткәрде. Нефтяник Әлмәт хоккей командасы матбугат хезмәте мәгълүматлары буенча беренче уен өлешендә командалар тигез исәпкә уйнады, ә икенчесеннән башлап Түбән Кама хоккейчылары нәтиҗәлерәк булды. Исәп Рузил Ганиевны төгәл шайба ыргытканнан соң 11 минутта ачылды. Беренче периодка кадәр командалар 1-0 исәбе белән җиңделәр. Тәнәфестән соң кунаклар алга чыкты. Ә матчның 3нче өлешендә тагын 3 тапкыр төгәлләнде. Нәтиҗәдә Сирена таблода 1-5 исәбе белән нәтиҗә ясады. Җәй көне үткәрелә торган матчтан соң уздырыла торган ыргытуларда безнең команданың да шул ук Ганиев үз омтылышын тормышка ашырды, ә реактор 3 нәтиҗәле ыргылыш ясады. Нефтяник командасы хоккей сезонына әзерлекне дәвам итә. Инде 4 августта безнең команда беренче иптәшләрчә матч уздырачак. Әлмәткә Акбарс Казан киләчәк. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лина Хасаншина һәм монтажер Илдар Гимаев сезнең белән сау булашабыз. Игътибарыгыз өчен рәхмәт.